Хәйрле кич, дуслар. Эфирда татар эстрадасының иң кайнар яңалыкларын туплаган шоу-без тапшыру. Һәм бүген яңалыклар белән сезне мин Илвина таныштырырмын. Озакка сузмый, тапшырубызны башлап җибәрик. Элвин Грей хастаханәгә эләккәч, күпләр хафага калды. Айруча концертлары булырга тиешле район шәһәрләр бик борчылды. Ләкин Радикның продюсеры белдергәнчә, барлык концертлар куелачак. Алар бары тик җәй айларына гына күчерелгән. Бүгенге көндә исә Радик сәламәтләнеп килә икән инде. Ләкин Радикның күптән түгел генә кияүгә чыгарга тәкъдим ясаган Башкортстан якларында иҗат итеп ятучы Гөлназ Асаева да авырып киткән. Кыз шулай ук Instagramга хастаханәдән фотолар кертте. Баксан, Гөлназ гастрольләр вакытында авырган һәм терелеп бетмичә сәхнәдә җырлавын дәвам иткән. Шунлыктан авыру тагын да көчәеп, җырчыны больницага салганнар. Гөлназ шулай ук хастаханәдән чыккан инде. Хастаханәдән чыгып бер бәйрәм булса, күптән түгел генә җырчы 28 яшьлек туган көнен билгеләп узган. Радикка саулык, сәламәтлек, иҗади уңышлар телибез. Гел шундый гади, кешелекле булып кал. Залларың тулып, фанатларың артып торсын. Туган көнең белән, Радик. Айгөл Рахимова бик зур төшенкелеккә бирелгән. Бу арада аңа социаль челтәрләрдә туташлар һәм ханымнар бу нинди киенә дә белмисең дип комментарийлар калдыра башлаган. Моңа кадәр минем мондый проблема белән очрашканым юк иде. Хәзер мин үземне ничек тотарга, ни эшләргә дә белмим. Чөнки мин үземнең һәрбер образым өстендә озак һәм тиешенчә эшлим ди җырчы. Айгөл, сәхнә кешесе буларак сиңа тәнкыйть сүзләрен әле күп ишетергә туры килер. Йөрәгеңә якын алып борчылып йөрмә. Сәбәбен тап, күңелем так, үкенмәбез бергә булсак. Үзүлекләр яратышак, кайт яныма сәбәбен тап. Белмим ниләр уйларга да, онытулары әллә мине күрешергә җаны каен. Берәр сәбәп тапсаң иде. Белмим ниләр уйларга да, онытулары әллә мине күрешергә җаны каен. Берәр сәбәп тапсаң иде. Фирдус Тимаевның бер аяк киеме генә дә 30 мең тора ди. Җырчы моны Шәһри Казан газетасына биргән интервьюында әйткән. Фирдусның сүзләре буенча, ул кибеткә киемнәр артыннан чыкса, якынча 80-100 мең акча калдырып кайта икән. Кеше арасында йөрим бит. Шуңа күрә киемнәрнең дә затлы, матур, сыйфатлыларын гына алам дип сөйли җырчы. Моннан тыш Фирдус бер ел үзенә 7-8 аяк киеме алу хакында да белдергән. Минем кебек биеп карагыз әле, аяк киемегез чыдар микән дип истәгән җырчы. Гомер үтә, нигә үтә? Еллар арыты, ел йомгагы, сүтә. Ут яшьлеккә, мут яшьлеккә. Сиздермичә, хәлсез картлы, килеп җитә, яшәп калый. Янып калый. Бу тормышта игелекле эзләр салый.
Яшап калыйк, янып калыйк, бу тормышта игелекле эзләр салыйк. Мин сезне ишетмим. Казан байлар, айлар түгел, еллар түгел, гомер юлым бар матур, эшләр bizim, армас талмас, йөрәкләргә, җимеш булып, килеп керер, гомер кәзә. Яшап калыйк, янып калыйк, бу тормышта игелекле эзләр салыйк. Яшап калыйк, янып калыйк, бу тормышта игелекле эзләр салыйк. Салат Фатхетдинов Чечнядан кайткан. Ул Рөстәм анда машиналар узышы буенча Россия чемпионатында катнашкан. Икебезнең дә кәеф бик яхшы түгел. Машинасы начар эшләде, 5нче урын алды дип язган Instagram шелтәренә. Ләкин аның каравы иде аның 3 оныгы каршы алган. Алар кәефне бик тиз күтәрделәр, алтыннарым минем. Хатын миннән дә бәхетлерәк дип өстәп куйган җырчы. Шулай сабыйлар бар кайгыны оныттыра ала ул. Üstəlidə yalğışın ayaq şeyi sıvını bütkən Yalğız şeyinin də təmi yox Eşmədim sinsiz irkən Ömrüm şulay uzarmıgil Seni də kütüb Yalğızım üstəl yanımda Soğunğan şeylər şey Ömrüm şulay uzarmıgil Seni də kütüb Yalğızım üstəl yanımda Soğunğan şeylər şey Татар эстрадасының иң матур клипларын тәкъдим итү шоу-безнең матур традицияләренең берсе. Әлеге чыгарылыш та искәрмә түгел. Игътибар экраннарга. Миннән сезгә яңа клип. Балкыттың син бардын ян Милләтемнең данан исемен Газиз җирем минем башкалам Аерылып тора башкалардан Аерыла башка алалардан Ойлы да син Нурлы да син, моңлы да син, эй Казан. Моңлы да син, эй Казан. Өмет баглап яши халкым, шау чәчәктә килә язларым. Гөл бакчага күмелгәнсең, оҗмахы синдән яның. Җир шарына дан яңгырый, сиңа милли Казаным.
Мин менә сахна артында тудым, сахна артында үстем. Менә минем булмады шундый чагым, менә бер-ике чакта җырчы буласым килә дип. Менә мин җыр дөньясында тудым дип әйтсәм дә була. 7 җылы, 8 җылы, 9 10 минус 30 градус. Мәхәббәт анысы булай да инде. Булырга тиештер дип уйлыйм. Шоу-биз тапшыруы сезне татар эстрадасының йолдызлары, яңа исемнәре белән таныштыруын дәвам итә. Әлеге чыгарылыш өчен безнең корреспондентыбыз Лиана яшь башкаручы Алина Әхмәтшина белән репортаж әзерләгән. Шибәр, талантлы, чаллы кызы белән якынрак танышасыгыз, Лиана белән Алинага кушылып бачата биюен өйрәнәсегез килсә, бездән аерылмагыз. Сәлам дуслар, эфирда шоу-биз тапшыру һәм бүген без талантлы яшь башкаручы Алина Әхмәтшина белән танышачакбыз. Алина, сәлам. Сәлам. Бүген без латина бию үзәгендә биредә без бачата биюен өйрәнәчәкбез. Безгә кушыл. Алина, башта үзең белән таныштырып кит инде. Нинди гаиләдән, син иҗади гаиләдән мәгълүман, әти-әниләрең кемнәр булышлар, туганнарың бармы, сеңелләрең? Мин Чаллыда музыкаль гаиләдә туып үстем дип әйтсәм дә була. Чөнки минем әтием баянда уйнап, җырлар, шигырьләр яза. Әнием җырлый, рольләр дә бик әйбәт башкара. Чаллы кызы булсам да, мин еш кына әбиләремә кунакка кайтырга яратам, көтүләрдә көтәргә яратам. Теге әйтәләр, ой, син бит Чаллы кызы дип алай әйтсәләр дә, авыл эшеннән бизмим. Гаиләдә мин бер генә кыз, шундый иркә кыз булып үстем. Әйе, иркәләсәләр дә минем әни инде бик теге булай иттерде, тотып теге үстерде дип әйтим соң. Әти инде күбрәк мин менә әти кызы. Инде бәләкәй чактан ук минем әнием Карандашлар ансамбленә йөргән иде, Ипеева Раиса Дмитриевна җитәкчелегендә. Шунда мин туып үстем, әни әле корсаклы чагында анда йөреп, шунда мине сахна артында үстерделәр, шунда әнинең кулларында җырлап, шулай иттереп мине җырман дөньясына мине булай иттереп, менә күтәреп, тыртып җибәрделәр инде. Аннары музыкаль мәктәпкә бирделәр. Анда мин фортепиано бүлегенә һәм вокал бүлегенә бетердем. 2 музыкаль белеме бетердем дип әйтсәм була. Аннары инде мәктәптән соң инде Алабуга мәдәният һәм сәнгать көллиятенә кирдем. Анда мин музыкаль искусство эстрада дигән бүлегендә укыдым. Менә шуннан минем икенче сулышым башланды дип әйтим соң, менә ул җырга, менә шунда мине икенче тапкыр тыртып җибәрделәр. Аннан мин бик әйбәт кенә белемнәр алып, җырлап, анда безнең директорыбыз да, минем укытучым да безнең менә еш кына практикага җибәреп, безне Сабантуйларга, Мәскәүләргә, Питерларга, бөтен Татарстан буенча йөртеп, шулай итеп без үзебезгә практика алдык. Аннары мин Виталий Васильевичта Молнычаллы дигән җыр театры ансамбленә йөргәнем тоже йөргәнем. Анда да практика алдым үземә. Хәзер инде мин Казан консерваториясендә белем алам. Димәк, ул җырчы булу сәләте, ул синең балачак хыялың. Шулай булып килеп чыгамы бу? Ничек дип әйтим? Мин менә сахна артында тудым, сахна артында үстем. Менә минем булмады шундый чагым, менә бер-ике чакта җырчы буласым килә дип. Менә мин җыр дөньясында тудым дип әйтсәм дә була. Менә Шулай ук консерваториядә укыйм дип әйтеп уздың. Уку авыр биреләме? Гомумән ул консерватория бит инде шундый югары уку йорты. Ничек анда хәлләр? Уку авырмы? Чыннан да әйткәндә, менә ул татар шоу-бизнесы белән укуны бергә алып бару бик җиңел түгел дип әйтсәм була, чөнки мин теоретик бүлегендә, этномузыколог отделениесендә. Бөтенесенә дә тырышып барсаң, бурычларыңны азакка калдырмыйча, менә мин ничек дип әйтим, калдырырга тырышмыйм, дәресләрне дә калдырмыйм, бөтен биргән эшләрен гел эшләп торсаң, авыр түгел дип әйтсәм була. Менә үзем тырышам инде, тырышсаң бөтенесе дә әйбәт була. Минем өчен менә уку ул әзрәк кенә югарыдарак
Менә шулай дип әйтеп уздың, шоу-бизнеста дип син үзең нәгеме? Барс медиага ничек килеп эләктең син? Кастинг ашамы, кем ашадырмы? Ничек килеп эләктең? Ой, эләктем мин кастинг аша. Ул инде русча әйткәндә счастливый билет. Путевка в жизнь. Ул 26 апрельдә, 26 апрельдә узды кастинг булганы зур. Мин анда инде чыннан да әйткәндә үземне теге тоеп карыйм дип, бәлки нәрсәдер килеп чыгыр дип шулай килгәнем. Инде үземә теге мин точно ләгәм дип андый нәрсә куймаганым. Әмма дә миңа аннары шалтыраттылар, минем инде шатлыгым. Оның кадәр булды. Шулай иттереп ничектер менә аннары Казанга да кирдем, консерваторияга, Барс медиага да кирип эләктем. Шулай иттереп менә тормышымның бер ступенькасын алга атладым дип әйтсәм була. Синең бит инде башкалардан аерылып тора торган үз образың бар. Син менә шушы образ белән килгән идең ул кастингка, яки сиңа продюсерлар менә Алина син шушындый образда йөриячәксең диләрме сиңа? Бу ничегрәк булды? Ул миңа караса, мин кастингта шундый дәртле булып җырладым да, и мине инде шундый образга ошатып, мине үзем шундый образда булганга күрә, мине менә ошатып алганнардыр дип уйлыйм мин. Чөнки менә мин килгәч, син менә шундый икенче Хәмдүнә апа диләр инде миңа менә. Мин аның белән бик горурланам, чөнки бәләкәй чактан ук мин аның җырларын тыңлап, биеп үстем дип әйтимме. Менә шулай турдырылды менә ул минем образым. Үземнән менә моннан чыга. Мин аны юри эзләп утырмадым. Менә шулай да татар эстрадасына нинди яңалык алып керәм дип саныйсың? Мин үземне халыкчан җырчы дип саныйм. Халыкка якын булырга яратам. Мин аны жюри эшләмим. Мин сәхнәгә чыккач, минем менә моннан нәрсәдер ачыла да китә минем. Сикерә би халык белән сөйләшә башлыйм. Менә без бүген әйткәнемчә дуслар бию үзәгендә. Хәзер без синең белән биеп карарбыз. Бәлки син татар эстрадасында менә шундый биючи җырчы буларак танылырсың. Хәзер күрербез. Киттек. Дуслар, әйткәнемчә, бүген без бачата асылларын өйрәнәчәкбез, безнең укытучыларыбыз Денис һәм Ольга. Здравствуйте, мы рады вас приветствовать. Здравствуйте. Здравствуйте, Ляна. Итак, чему мы сегодня сможем научиться? Сегодня мы пройдем базовые шаги, повороты для партнерши и для партнера, то, как они взаимодействуют и танцуют под музыку. Надеюсь, у нас все получится. Шулай итеп, дуслар, башлыйбыз. Денис, а вот с каких лет надо начать танцевать? Я думаю, строгого критерия, во сколько начинать, нет. Социальные танцы, латиноамериканские социальные танцы, это такой вид танцев, когда все начинают в разном возрасте. Приходят от маленьких до самых старших. И, я думаю, если чем раньше начать танцевать, то тем больше у человека прогресс в танцах, вот. Но прогресс — это сугубо личная вещь, потому что разные люди вкладывают разные значения и разные усилия в то, что они делают. И я думаю, если сильно работать над собой, то танцевать можно научиться довольно быстро. А вот, Оль, как мы знаем, вы начали как раз-таки с института танцевать, да? Сложно было научиться?
Но это было непросто, потому что я не занималась танцами до этого, и у меня не было танцевальной подготовки такой прям явной, специфичной, но приходилось вкладывать очень много труда и сил, и времени, и это дало результаты, безусловно, достаточно быстро, поэтому можно танцевать, научиться в любом возрасте, даже если вам кажется, что вы не можете этого делать, у вас нет пластики, вам не дано танцевать, всем людям дано танцевать, все, кто ходит, кто может ходить, всем дано танцевать, поэтому главное работать над собой. Понятно, спасибо. А вот самый сложный вид танца, какой считается? Ну, один из самых сложных является сальса либо реггетон. Почему? Потому что в реггетоне это танец, который требует много пластики. Движения довольно пластичные должны быть и быстрые, энергичные. Не все выдерживают нагрузки, конкретно именно в данных направлениях танцев. Кому-то кажутся они сложными, но дело вкуса, поэтому все занимаются различными видами танцев. Шулай итеп, дуслар, инде без әз генә түгел, инде бер дәрес биеп килдек. Алина, сиңа ничек ошадымы? Ой, бик ошады. Мин ниндидер яңа әйберләр өйрәнергә бик каты яратам. Миңа ул дәрт бирә, көч бирә. Яңа әйберләр дигәннән, менә синнән алдагы көннәрдә яңа җырлар көтәргәме, клиплар, кайчанрак булыр икән? Кайчанрагын әйтә алмыйм. Мин инде 2 җыр яздырдым. Тагын алда эшләргә минем планнарым бар. Бүгенге көндә синең ТНТ каналында клибың бик еш әйләнә. Әлеге клип каян килеп чыкты? Сценарий авторлары кем? Шуның турында бер-ике сүз әйтеп үтсәң иде. Клипны TMTV Production белән берлектә төшерелгән ул. Белгәнемчә, бу туган авылыңдамы синең? Авылда, әйеме? Әйе, минем әни ягыннан Бордо авылында төшерелгән Тукаевский районда. Кызыклы хәлләрдә булмый калмагандыр инде клип төшергәндә. Бер-икесен безгә дә сөйләп үтсәң. Ой, беләсеңме, январь буйлап менә җылы иде, җылы. Без инде менә 9-10 төшерәбез дидек тә куйдык. Һәм инде 7-се җылы, 8-се җылы, 9-10 минус 30 градус. Без анда нәрсә эшләргә белмибез бит инде, уже бөтенесе килде, булды. Ярар төшерәбез дидек инде, аппаратура сүнә. Bütün magnetofonlar сүнә, берәйбер эшләми. Өйдә төшереп булмый, өйдә төшерсәң аннары сауыкка чыгып булмый. Суыкта төшерсәң җылтырга кирәк камераны. Без анда инде интек беттек, әмма дә ләкин алай интексәк тә бик кызык чыкты. Туңдык. Анда мин түгел, минем дәдәйләрем, моның кадәр дәдәйләрем, богатырлар туңып беттек барыбыз да. Ярыйсы әле чирләмәдек менә. Ну, бик кызыклы хәлләр күп булды инде, аны сөйләп бетерерлек түгел. Татар эстрадасына яңа агым булып, Регина Тимербулатова, Лейсән Мухиева һәм син килеп кердегез. Сез үзара нинди мөнәсәбәттә, көндәшләрмесез, әле дуслармы? Без гади коллегалар, менә ничек дип әйтим? Коллегалар, әйе. Аларның иҗат артыннан күзәтеп барасың, ничектер аларга ярдәм итәсең. Безнең эштә менә бит инде радионы тыңлыйсың, телевизорны карыйсың, теге юрик күзәтмәсәң дә барыбер җырлар бөтенесе дә менә башта уйнап йөри дип әйтимме соң. Укыйсың да, иҗат та итәсең, буш вакыт каламы? Шул буш вакытта нәрсә белән шөгыльләнәсең? Буш вакыт калган чакта мин инде булса буш вакытым, өйгә кайтам. Авылга кайтам, мине бием бик сагынып көтә, елап көтә, кайт инде дип шулай. Инде монда булса буш вакытым, мин 1 сәгать булса да йоклап алам. Бик чөнки өлгерелми менә. Менә шундый чибәр, талантлы кызның егете бармы? Булмаса ул нинди булырга тиеш? Бармы юкмы икән, ул сер булып калсын. Инде минем киләчәк ирем нинди булырга тиеш? Ул беренче вакытта ответственный булырга тиеш. Ул үзенең алда куелган планнары, цельләре булырга тиеш. Инде ничек дип әйтим, мәхәббәт ансы-бысы булай да инде булырга тиештер дип уйлыйм. Иң мөһиме ул менә шундый шаян тормышны ярата торган, менә алдагы көннәрдә бер-беребезне хөрмәт итеп, яратып яшәргә тиеш дип саныйм. Саныйм гына түгел, шулай булачак, Алла бирсә. Әлбәттә, шулай булыр дип өметләнәбез. Менә шулай да җәй якынлаша бит инде. Синең җәйгә планнарың бармы? Концертлар белән йөришәксеңме? Син ял итәчәксеңме? Җәйдә мине әлбәттә бакча көтә. Инде әйе, концертлар Алла буйырса булырга тиеш. Инде мин Крымга китәм, балалар белән эшләргә, культуролог булып. Үземне тыеп карыйсы килә, чөнки мин менә бит инде укыйм. Миңа балалар белән эшләргә кирәк. Шуның өчен практика алам үземә. Аннары мин экспедициягә китәчәкмен. Экспедициягә в Ногайбакский район, Чиләбегә. Анда без әбиләр белән танышып, аларның йолаларын, гореф-гадәтләрен яздырып, җырлар, биюләр
яздырып кайтачакбыз. Менә шундый экспедицияга йөрибез без консерваториядан. Мен бит этно музыколог, этниканы изучать итәбез инде без. Ярый, Алина, синең белән танышуыбызга, аралашуыбызга без бик шат идек. Алдагы көннәрдә синнән иҗади җимешләр көтеп калабыз. Хәзер инде тамашачыларга бер-ике сүз әйтә аласың. Мин бик телисем килә сезгә иң мөһиме сәламәт булырга. Бөтенегез дә сәламәт булыгыз, бәхетле булыгыз. Бәхеткә барсы да керә инде, сәламәтлек тә керә, акча да күбрәк керә. Бөтенегезне дә яратам. Тим ТВ каналы белән бергә булыгыз. Сау булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Алтына дәвамында нинди яңалыклар булыр, тиздән белерсез. Киләсе очрашуларга кадәр дип мин Эльвина сезнең белән саубуллашам. Пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.